Assalamu alaikum, muhterem milleteşler. Siz Tataristan Яңа Гасыр каналын карыйсыз. Эфирда Татарлар тапшыруы студияда Илдар Кыямов. Студиябызның бүгенге мөхтәрәм кунагы Татарстан Республикасының журналистлар берлеге әгъзасы, матбугат ветераны Вәсилә Рәхимова. Хәерле көн, Вәсилә апа, Хәерле көннәр булсын барыбызга да. Вәсилә ханым, менә сезнең өр-яңа китабыгыз дөнья күрде, остазның тормыш китабы Габделхак Каюмов турында. Менә шул китаптан башлап җибәрик әле. Кем ул Габделхак Каюмов? Узган гасырның әле кул сузымында гына булган 1960-1990 елларда Казаныбызда Балташка барып, Күкмарага барып, Арчага барып, дин сабагы укыткан хәлфә, остаз. Заманында Габделхак Каюмовның башка остазлардан айырылган ягы ул үзенең методикасын булдырган. Һәм шушы методика буенча дәресләр алып бара алган. Һәм шәхси айрым-айрым шәкертләр, айрым-айрым кешеләргә генә дин сабагы бирүдән бигрәк, ул шушы теләүчеләрне гаиләләргә җыйган, төркемнәргә җыйган. Менә шушы ягы белән ул безнең менә сүнәм дигән ислам учагын терелтеп җибәрүче кеше. Китапны язганда, әлбәттә, бу хакта бик тәфсилләп сөйләделәр безнең беренче мөфтиебез Габдулла хәзрәт Галиуллин. Шулай ук шушы китапка сүз башын язды Россия Федерациясе мөселманнары диния нәзарәте рәисе Рауил хәзрәт Гайнетдин, Талгат хәзрәт Таҗетдин һәм дә Җәлил хәзрәтнең зур истәлекләре бар бу китапта. Габделхак хәлфә 7 буын мулла нәселеннән булган. Һәм әлбәттә инде алмадан алма, хөрмәдән хөрмә үсә. Әле сугышта да катнашкан булса кирәк, шулай дип күрәм. Ул фронтовик, 21 елгы ашлыкта туган. Аннары соң яше җиткәч армияга алынган. Ул энесе белән бергә армияга алынуга сугышка кергәннәр, яшь солдатлар һәм әле ул пленада эләккән. Шундый язмышта булган. Һәм әле дин кысылган заманнарда да шушы дин учагын атеизм, кишле атеизм шартларында да яшерен рәвештә динне кешеләргә өйрәткән. Менә карасак шушы биографиядан гына да Аллаһ Тәгалә аны ашлыктан да саклаган. Пленда булган. Әле бит пленда зулымнан да саклаган. Зулымда булса да аны Аллаһ Тәгалә саклаган. Җиңү көне килүгә аларны ниткәннәр, азат иткәннәр, илгә кайтарып җибәргәннәр. Әле бит илгә кайткач та тарихтан билгеле бик күп кешеләрне салафкиларга, маганнарга затканнар. Бу яктан да Аллаһ Тәгалә Габделхак остазыбызны саклаган. Һәм инде менә бу динне таратуда да нинди генә кысырык булса да бер кеше дә аны барып чагучы да булмаган. Һәм ул җитди генә ишмада эшләгән, көнен алып барган. Аллаһ Тәгалә аны йөрткән. Аллаһ Тәгалә әйтә, минем юлымда булган кешене мин үзем саклыйм ди. Вәсилә апа, менә сезнең матбугат дөньясына килүегезгә, журналист эшенә кирип китүегезгә дә ярты гасыр вакыт узган. Менә ул ничек башланган шул хатирәләрне искә төшерергә? Хәбәрче буларактыр инде. Без Казанга күчеп килдек тә 26-нчы татар мәктәбендә укый башладым. Ул вакытта минем татар теле әдәбияты укытучым минем шушы сүзгә, матур әдәбиятка мәхәббәтемне күреп, язган иншалардан күреп, бер вакытны әйтә: "Вәсилә, әйдә мәкаләләр яз әле, журналист булып китерсең", ди. Менә шушы миңа ышкын салды бит. Әле ышкын салды. Шуннан безне 22-нче заводка шифлыкта мәктәпләр бар иде бит инде. Безгә имеш анда хезмәт күнекмәләре өйрәтәләр. Кем слесарь группасына керә, кем слесарьлыкка, кем токарьлыкка, кем фрезерлыкка. Шунда менә ди шу ничек бара сезнең дәресләрегез, кемнәр өйрәтә сезне, нинди шартлар анда заводта. Яңа дөнья бит инде 9-нчы класс укучысы өчен. Һәм шуннан менә шул турыда син яз ди. Күргән бер атнага бер шунда заводка барабыз. Шуннан шул укытучы мине күздән ышкындырмый, яздың нәрсә ди. Менә шушы укучы дәфтәрендә ярты битлек 7-8 җөмләлек мәкаләне мин инде бер 3 көн язганмындыр. Анда да аларның газеталары да бар ди, күп тиражлы ди. Менә син шунда бар әле ди.
Менде әрсезлек булгандыр инде, теләк тә булган инде. Шуннан мин Алга газетасын эзләп таптым, редакциясына кердем, бик эшлекле кыяфәттә инде. Алар мине бик матур җылы күтәреп алдылар. Менә шушының дәлиле безнең яшь хәбәрчебез Вәсилә Сәхипова яза дип язманы бирделәр. Моңа кем горурланмасын, кем шатланмасын инде. Аның беренче хәбәре дигән язма чыкты. Менә бу тарихи дәлил инде 9 апрель 71 ел. Менә еллар узды. Инде Вәсилә Рәхимова дигән журналист 50 еллык иҗатына килеп җитте. Әлхәмдүлилләh. Газета төпләмәләрен шушы мин 34 ел Казан Матурлар төзү берләшмәсендә эшләдем. Журналист булып. Ул заманда мин эшләгән чырларда газет үзгәртү чырлары да кирде бит инде. Газет чыгару системасы да, ысуллары да ничә тапкырга үзгәрде. Без инде бөтен юлларын, бөтен алымнарын шушыны узган кешеләр. Аллага шөкер, шушы заманында 10 мең халык эшләгән берләшмәдә күп темаларны яктыртырга туры килде. Менә заманына күрә, ул күп тиражлы газеталар, ул искиткеч яхшы орган булган. Менә дигән нәрсә дип әйтим дә, рычаг булган диемме. Һәм бүгенге көндә дә ул нәкъ шушы эшне башкара. Мәсәлән, район газеталарыннан без авыл тарихларын өйрәнәбез. Монда бит менә заводның тарихы ярылып ята. Ул яктан да дөрес. Әйе, ул тарих ел язмасы инде, тарих ел язмасы. Һәм дә үз телендә үзенең иҗатын, үзенең хезмәтен күрсәтергә теләүче эшче авторларыбыз да күп иде. Алар өчен ул бит бер дигән аудитория. Аннарысын республика матбугатыннан аермалы буларак атна сайын чыккан газетада без гади хезмәт кешеләренә барып җитәбез. Үрнәк гаиләләр, аерым һөнәр кешеләре, алдынгылар гына түгел, ниндидер бер ягы белән башкаларга үрнәк булып торган шәхесләрне без матур иттереп күрсәтәбез. Әле республика газетасы аларга кайчан барып җитә? Бу бит инде аны рухландыру, аны шәхес булар күрсәтү иптәшләр арасында. Миңа шуңа күрә журналистика мәктәбен бик рәхәтләнеп үттем мин анда. Бөтен жанрларда, бөтен темаларда берләшмәнең үзенең ярдәмче совхозы бар, димәк авыл хуҗалыгы темасы. ДАСАФ дигән оешма бар, профсоюз бар, комсомол бар, спорт тормышы бар, сәламәтлек саклау, мәдәният йорты, пионер лагерьлары. Үзенә бер тормыш. Һәм шушы темаларны яктыртуда мин һәр вакыт эзләндем, миңа һәрберсе язу бик рәхәт иде. Инде менә 90-нчы еллар килеп җитте һәм 1995 елдан башлап дини темага борылдык. Үзебезнең асылыбызга кайттык. Менә шул хакта да сөйләп узыйк әле. Әйе, булды шундый заманнар, кеше рухы, кеше әхлагы, кеше күңеле дигән сүзләрне инде без юл арасында гына яза идек. Аны инде бик алай ашык әйтү дә булмады, күпертеп әйтү юк. Әмма мин шул вакытта да кешенең рухын, эчке халәтенә ымтылыш бар иде. Алла рәхмәте, мин гаиләдә азан әйтеп намаз укыган, дәватинең салам намазлыкка басып намаз укыганнарын күреп үскән бала. Әниемнең әнисе Дәванием, Латифа Дәваниемнең абыстай буларак мәҗлесләр җыеп, берәр сәгать вәгазьләрен тыңлаган бала. Әлбәттә, һәм дә мине үстергән Гызниса Дәваниемнең мөнәҗәтләрен, бәдәвам киенә җырлаган көйләрен ишетеп үскән. Аның тетелеп беткән Ясин китабын укыганнарын мин әле кызык итеп тора идем. Дәвани, менә бу нинди хәреф? Бусы нинди хәреф? Әйдә, башымны катырма, Ясин ул кызым, Ясин дип шуны укыдыр ие. Менә шулай иттереп, бу күңелдә булган. Әлбәттә, безнең бәхеткә дин иреге ачылды. Һәм дин иреге белән бергә милли темалар, милли мәктәпләр ачылды. Балалар үстерәбез, 2 кыз үстерәбез. Мин ирем белән утырып кайгырып утыра идем инде. Бу балаларны кайларга илтеп укытырбыз икән. Үзебезнең рухта, үзебезнең милли рухта үстерәсе иде бит буларны дип, менә шундый кайгы бар. Безнең бәхеттән, ул инде сезнең дә бәхет, безнең бәхеттән гимназиялар ачылды, мәктәпләр ачылды. Инде без аны күтәреп алып, жүгереп илттек балаларыбызны.
Шуннан да шулай. Аннары менә Вәсилә апа, шундый бер уртаклык бар икән сезнең иҗат белән танышканнан соң, сез күбрәк остазларыбыз турында, менә дин, исламга, дәгъват эшендә эз калдырган хәзрәтләребезне күбрәк яктыртасыз икән, абыстайларыбызны, шулай бит? Әйе, бу тема эшләгән кешегә эш җитәрлек. Мин 95-нче елны ул вакытта ислам журналистикасы дип Эльмира апа әйтә иде инде, Эльмира апа Диятуллина, ул безнең иң күркәм, иң өлкән остазыбыз иде. Эльмира апа янында шушы ук дин темасын алып бара иде. Мөслим апа Шафиq һәм Фәния ханым Хуҗахмәт, ул инде календарлары белән килеп керде. Ватаным Татарстанда шушы дин, ислам бүгенге шушы вакытның вазгыятен язды инде. Мин аларны йотылып укыдырым. Һәм Татарстан радиосыннан Мөслим апа Шафиq. Шулар кебек язсаң иде, шулар кебек дин, ислам темаларын яктырта алсаң иде дигән эчке уй кырт керде миңа. Менә шушы әйбер мине, шуннан Иман газетасы чыга башлады Вәлиулла хәзрәтнең. Юк-юкта дин битләре бирелә дөньяви газеталарда. Шуннан инде мин кыяр кыймас кына Вәлиулла хәзрәткә сүз салдым. Мин әйтәм, шушы теманы яктыртасым, шушы темада эшлисем килә. Рәхим итегез. Миңа шул гына кирәк. Бездән ерак кына түгел тора иде Камил хәзрәт Вәлиуллин, ул Мөхәммәдия мәдрәсәсенең проректоры һәм Госмания дини дөньяви мәктәпне, шәхси мәктәпне ачкан кеше. Һәм иң беренче минем язмам менә 95-нче елны шушы Камил хәзрәтләр гаиләсе турында булды, гөлләр кояшка тартылгандай. Һәм шулай кирип кителде. Вәлиулла хәзрәт кай вакытта темаларда бирәдер, әйтә иде: "Апа, менә бу абый, бу инде тарихка кирип кала торган кеше. Менә бу безнең татар мәкаме белән азан әйтүче. Менә бу татар мәкаме белән Коръән укучы. Менә бу безнең мирасыбыз, бу безнең асылыбыз. Менә бу апаның әтисе Мәрҗани мәчетен яптырмас өчен, шул вакытта налоглар түләр өчен үзенең йорт-җирен сатып, үзе шушы мәчетнең бер пышмагында яшәгән кешенең кызы. Менә бу соңгы магиканнар, язып калыгыз әле." Һәм менә бу әйбергә мин шуның бетерелеп кирип киттем. Иман газетасында 10 еллап бик тырышып яздым. Әлбәттә, үземнең төп эшем Казан моторлар төзү заводында хезмәт кенәгән булган эшемне ташламыйчан. Мин инде хәзер бераз мактанып булса да әйтәм, дини темаларны яктыртуым буенча хезмәт кенәгәсе ачылса, мин анда да тагын бер хезмәт кенәгәсе тулырырлык эш эшләдем инде, Аллага шөкер, Аллаһ Тәгалә разый булсын. Амин. Аллаһ. Шунда да шактый кызык. Менә иң күркәм китапларыбызның берсе, мин уйлаучы, ул Исхак хәзрәт Лотфуллин турында, Кабан арты мәчете имамы. Менә шактый гына кызыклы аның эшләнелеше дә, бу инде легендар китап булды. Чөнки бу хәзрәтне хәтерлибез, ул хәрби хәзрәт буларак безнең күңелләрдә саклана. Русча гына сөйлидер һәм шундый кызыклы бер сыйфаты бар. Аллаһ Тәгалә каршында бөтен телләрдә тигез, гарәп теленә генә өстенлек бирелә, чөнки ул телдә Коръән язылган, шуңа күрә русча сөйләүебезне гаеп итмәгез дибрәк акланып куядыр. Мәрхәм. Менә тагын ниндирәк кызыклы яклары белән истә калды менә хәзрәт. Хәзрәт Исхак хәзрәт белән мин 1-2 интервью гына алдым. Ул мәчетне ачып кергән тирәләрдә, алар бит инде мәчетне ачып керүдәге хәлләрне миңа Гали абыстай, аның җәмәгате, аннары соң бәйнә-бәйнә сөйләнде тәфсилләп, һәм аның улы Сәйед Җафар хәзрәт безнең әтиебез турында китап языгыз әле диде. Бу китап Исхак хәзрәт Лотфулла турында гына түгел. Бу китап шушы Шур һәм заман. Шур һәм заман һәм 1000 еллык ислам динен кабул итүгә 1000 ел исемендәге мәчетнең төзелеш тарихы, аның беренче архитекторы, анда ничек иттереп иганәчеләр бу мәчетне төзегәннәре турында, аның беренче архитекторы һәм беренче азанчылары, беренче намаз укытучылары турында да тәфсилле миңа шушыларны бер кая басылмаган эксклюзив материалларны миңа Аллаһ Тәгалә табырга ярдәм итте. Бу китапны мин 1 ел эшләдем, бик яратып эшләдем, һәм дә Исхак хәзрәтнең туган авылы Илхавойда булып, аның замандашлары, аның Коръән хафиз булган әтисе турында истәлекләрне, Исхак хәзрәт турында истәлекләрне җыю насип булды.
Һәм бу китапның сүз башын Равил безнең мөфти, Россия Федерациясе мөселманнары диния нәзарәте рәисе мөфти Равил Гайнетдин язды сүз башын. Бу китапны 2 телдә чыгардык. Мин татарчасын яздым, минем кызым Алсу Рәхимова аны русчага әйләндерде. Вәсилә апа, менә тагын бер китабыгыз халык телендә, күңелендәге Габделхак хәзрәт. Бу минем уйлавымча безнең казыйыбыз Габделхак хәзрәт Саматов турында булырга тиеш. Чын мәгънәсендә инде легендар шәхес. Әйе, легендар шәхес, легендар нәсел, ничә буын муллалар биргән, ничә буын дин әһелләре әзерләгән шәхес. Габделхак хәзрәт хакында китапны аның 80 яшь тулуына әзерләдек. Монда 5 мөфтинең генә язмасы бар. Һәм аның замандашларының истәлек хатирәләре. Гомумән мондагы китапларым минем әдәби публицистик язмалар, хатирәләр, бәяннәре. Замандашлары ничек бәяли һәм ничек күргәннәр алар. Бу китапларым турында бик озак сөйләп була, һәр берсе турында. Һәр китап бит инде ул авторның газиз баласы шикелле. Бәгырь җимеше әлбәттә. Бәгырь җимеше. Һәм бу китапларым минем тагын нәрсәсе белән кадерле узар еллар. Менә без хәзер Муса Бигиев, Баруди, Мирҗаниләрнең мирасын галимнәр берәмтекләп өйрәнәләр. Әнә ул журналлардан өйрәнәләр, язмаларны өйрәнәләр, шушы мөхитне өйрәнәләр. Ничек итеп булган? Ә менә бу китапларым минем галимнәр өчен, тарихчылар өчен бер дигән чыганак. Мин бит аларны теге тарихи кырыс фактлар, кырыс кысаларда язмыйм, эштән күреп язам. Эштән күреп аларның замандашлары алар турында сөйлиләр. Менә әлесе әйткән Габделхак Каюмов турында китапны язганда, Габдулла хәзрәт Галиуллин әйтә: "Әйе ди, бу китап ди, менә ди, шунысы белән кадерле ди, галимнәр аны ди рәсми төстә бирсә, сез аның менә бу эшне нинди шартларда, ничек иттереп, кайдан кая йөреп, кемнәр белән эшләнгәнен кухнясын язасыз." Менә монысы шуннан да шактый кызыклы. Чөнки ул галимнәрдә булмый, галимнәрдә архивларда коры фактлар гына. Һәм шунысын да әйтергә кирәк, сез бит әле Вәсилә апа сәяхәтче дә. Менә безнең манзара тапшыруында килеп сөйләгәнегез бар шулар турында. Монысын да әйтик әле, менә монда сезнең сәяхәт вакытында төшкән бит күргән сурәтегез дә бар бу журналда. Әйе. Сүземне ерактанрак башлыйм. Минем күптәнге хыялым иде безнең әдәби журналыбыз бөтен татар хатын-кызларының яраткан басмасы Симбикәдә басылу. Алла рәхмәте, менә быел минем 3 язмам чыкты шунда. Мин ялгыз сәяхәтче. Үземә ниләр сәфәрдәшләр эзләп әллә ни башымны катырмыйм. Эзләп карадым мин, булмады. Тел мәсьәләсендә ничек? Мәсәлән, бит инде самолетларда инглизчә дә сөйләшергә кирәк. Әллә Ходай ярдәм бирәме? Ходай ярдәм бирә, Аллаһка тапшырабыз да чыгып Яхшы юлчылар әйтә. Әйе, юлчылар, юлдашлар. Әйе, юлчылар нидә. Әмма инде нәрсә монда теге ялганнан утырып булмый, яшь барган саен ул комплекс бара, куркыта сәфәргә ялгыз чыгып китү, тел белмәү. Тел белмәү. Шуңа күрә мин яшьләргә әйтәм инде, тел өйрәнегез. Тел ул күтәреп җири торган авыр җик түгел, ул сезнең гомерлек хәзинә дим. Аныкларыма да шуны әйтәм. Һәм югары уку йортларында укучы танышларыма, дусларыма үземнең нәсихәтем шундый. Сәяхәтләр минем өчен бөтен нәрсә кызык. Мин кунакка кайтаммы, туганнарыма бараммы, сәяхәт итәргә чыгаммы, мин әле анда үзебезнең татар эзләрен эзлим. Бөтен дөнья татар конгрессы аша түгел, үзем эзлим, мәчетләр аша эзлим, айрым кешеләр аша эзлим. Һәм матур гына ачышлар, матур гына табышлар була. Менә Бакуда татар зиратына бардым. Андагы күп шәхесләр, анда үзебезнең Самар ягыннан яшәп киткән, Самар ягында яшәгән һәм Баку якларына барып, ишанлык иткән кеше турында ишетеп кайттым. Алар турында телевизордан сөйләгәнем бар. Менә әле декабрь аенда гына шушы Симбикә журналында татарны Европада танытасым килә дигән язма белән катнаштым. Безнең милләттәшебез Башкортстан кызы Европада менә матур итеп ханым оешмасы оештырып, рәхәтләнеп татарларны җыеп, бөтен Европа буйлап матур-матур эшләр
оештыра. Үз төбәгем, үз ватаным дигән аларның бер проектында мин дә катнаштым әле быел җәй көне. Үзебезнең авиация районының истәлекле урыннары турында 15-20 минутлык видео сюжетлар ясап катнаштым. Менә эзләсәң, татар эзе каяда бар, әлхәмдүлилләһ. Шуннан да ул яктан да сезне мактап телгә алырга кирәк. Вәсилә, сез бит әле Instagram киңлекләрендә дә, шактый гына Facebooklарда эшләп ятасыз. Монысы да яшьләргә үрнәк дип саныйм. Менә теге мин эшли белмим инде, мин фәлән инде дип кул салындырып түгел, әйме? Анысына да рәхмәт. Инде менә узып баручы ел, димәк, Вәсилә, сезнең өчен шактый нәтиҗәле һәм матур ел булган дип фаразлыйм инде мин. Әйе, Аллаһка шөкер, иң беренче шатлыгым, иң беренче Аллаһ Тәгаләгә рәхмәтем, безнең гаиләбез 8 кеше ковид уздырдык, аннан исән калдык. Бу иң зуры. Аллаһ Тәгалә сәламәтлекне бирсен, киләчәктә дә хезмәт итәргә язсын иде дип шатланып эшлим. Әле кулымнан каләмне төшерәсем килми, эшлисем килә. Менә шушы социаль челтәрләрдә аны кайбер кеше инде теге бу әби кеше инде моның эше юк, бу инде шуны лайк итеп утыра дигән уй бәлки буладыр. Мин алай түгел. Мин шушы социаль челтәрләрдә төрле төркемнәр бар бит инде. Үземнең күңелемә, рухыма якын булган шушы төркемнәрдә үземә ошаган, үземә кыйммәтле, үземә кызык дип тапкан мәгълүматны аларга да җиткерәм. Алар да шулай аңлашалар. Һәм инде шушы мин җиткергән мәгълүматкә 15-20 генә кеше ошады дип яки фикерен куя икән, миңа мәгълүмат барып җитте. Кемдер язган бит инде, хезмәтен куйган. Ә мин шуны бүлешәм генә бит. Моннан бернинди зыян күрмим мин. Һәм аны уенга да санамыйм. Шул миңа журналист буларак рәхәтлек китерә. Менә сүземне, фикеремне булай дип әйтеп җаваплыйсым килә. Аллаһ Тәгалә тырышлыкны мөселманнарга фарыз кылды. Коръәндә Аллаһның сиңа биргәне белән әхирәт бәхетен излә. Дөньядан да өлешеңне онытма ди. Касас сүрәсенең 77-нче аятында. Менә мин шуны үземә шигар итеп алам. Ә инде дөньяви яшәгәндә, дөньяви тормыштагы шигарым булай. Гомер буйлап барам, барсын уйлап барам. Әллә кем түгелбез. Әмма ким түгелбез, әллә кем булганнардан. Менә шулай яшибез, әлхәмдүлилләһ, эшләр бара. Киләчәктә дә дин ислам буенча шушы яшәп, шушы дини, милли мөхитебезне киләчәк буыннарга илтергә Аллаһ Тәгалә көч бирсә иде дип теләк телибез. Вәсилә, каләмне ташламыйм дидегез. Менә соңгы вакытта яза торган хезмәтегезне әйтергә ярыймы? Нәрсә язасыз, нәрсә иҗат итәсез? Әле мөрәҗәгать итүчеләр бар. Минем шундый нием бар, сифатым бар. Мин белгән әйберемдә рәхәт эшләргә. Ул бөтен кешегә шулайдыр инде. Теге белмәгән әйбереңә тыгылып, аны чилеп пешле, аннан-моннан эшләү ул әйбәт нәрсә түгел. Идеяләр бар, тәкъдимнәр бар. Иншалла, Аллаһ Тәгалә эшләргә насыйп булсын. Амин. Шуннан да менә шундый теләкләр телисебез килә. Сезгә инде киң даирәдә эшләүче журналист һәм блогер буларак та уңышлар теләп каласы килә. Вәсилә, шуннан да үзегезне кызганмыйча менә шушы сәяхәтләрдә йөреп, барысында туплап, язып, халкыбызга җиткерә барасыз. Монысы да зур мәртәбә. Аллага таба да шулай кайнар илһам белән эшләргә насыйп булсын дип, сезнең белән саубуллашабыз. Амин. Барыбызга да исән сау яшәп, гамәл гыйбадәттә булырга насыйп булсын. Амин. Хөрмәтле тамашачылар, студиябездә кунакта Татарстан Республикасының журналистлар берлеге әгъзасы, матбугат ветераны Вәсилә Рәхимова булды. Аның белән саубуллашабыз, тапшыруыбыз тәмам. Бергә булыйк, бердәм булыйк.